Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Шортлаудан җимерелгән йорт торгызылачак, шәһәр мэры Нольмәгъдиев шортлау булган 48-20 йортына килде. Чаллыда прививка ясау кампаниясы дәвам итә. COVID-19-га каршы вакцинациядән тыш шәһәр халкы гриппка каршы да прививка ясата ала. Шортлаудан соң җимерелгән йорт төзеләчәк. Шимбә көнне Чаллы мэры Нольмәгъдиев 25 октябрьдә шортлау булган 48-20 йортына килде. Искәртеп узабыз, газ шортлау сәбәпле 5 катлы йортта 4 һәм 5 катлар җимерелде. 4 кеше зыян күрде, бер кыз һәлак булды. Шәһәр башлыгы оператив штаб әгъзаләренең докладларын тыңлады. Анда яшәүчеләр, төзүчеләр белән аралашты һәм җимерелгән фатирларны карап узды. 48-20 адресы буенча шортлау урынында эшләр үзлексез дәвам итә. Хәзерге вакытта барлык җимерекләр диярлек чистартылган. Зыян күргән катларына реконструкцияләү эшләре башланган. Шәһәр мэры Нольмәгъдиев шәхсән үзе шортлау булган подъездда булды. В каждой конкретной ситуации людям будет оказана финансовая, моральная, материальная помощь. Мы сейчас этим занимаемся. Работают уже сегодня там оценщики, встречаются с людьми. Учитывая, что сегодня уже ноябрь, впереди зима, холод, отрицательные температуры, все эти работы строительные проводить. Күршеләргә комачауламас өчен төзүчеләр тынлык турындагы законны үтәп тәүлек буе диярлек эшләячәк. Яңа елга конструкцияләрне монтажлауны тәмамлау һәм бинага һәм су, җил үтмәсен өчен түбәнне җыю планлаштырыла. 11-нче подъездның 1-нче 3 катындагы инженерлык челтәрләре якын арада торгызылачак. Җылы бирегә планлаштыралар. Мусор мы практически уже к завершению идет. 18 машин вывезли, еще машин, наверное, на 6 остается. И ведем уже демонтаж. Демонтаж уже начинает с кровли. Разбор завалов в течение следующей недели мы должны завершить. И параллельно уже проектные организации, они сегодня и завтра работают. Мне должны с понедельника должны начинать выдавать уже чертежи. По этим чертежам на своем заводе начнем изготавливать железобетонные изделия. 48-20 йортындагы фаҗигадан соң белгечләр газ җиһазлары булган фатирлар буенча рейдларга чыгачак. Тикшерү масса күләм булачак, имин булмаган гаиләләрнең торакларына аерым игътибар биреләчәк дип билгеләде шәһәр мэры. Фаҗига аркасында халыкны һәм шәһәр территориясен гадәттән тыш хәлдән саклау системасын камилләштерү турында карар кабул ителгән. Яңа программа 3 елга исәпләнгән, аны башкарма комитет җитәкчесе вазифаларын башкаручы Илья Зуев имзалаган. Гомуми бюджет 6 миллион сум тирәсе тәшкил итә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Казанның республика клиник хастаханәсендә 48-20 йортында шартлаган фатир хуҗасы Владимир Рочи вафат булды. Искәртеп узабыз, 25 октябрьдә 5 катлы йортта шартлау булды. Җимерекләр астында 4 кеше, пенсионер, 2 яшүсмер һәм яшь кыз чыгарылды. 22 яшьлек Аделина Захриева табибларның тырышлыгына карамастан хастаханәдә вафат булды. Фатирында шартлау булган 70 яшьлек Ират республика клиник хастаханәсендә реанимациядә ИВЛда булган. Шәһәрдәшебезнең тәнендә төрле дәрәҗәдәге сынаулар була һәм тәненең 85% пешә. Дәвалауга Россиянең баш пышу хирургы җәлеп ителгән, зыян күрүчене коткарып калып булмый. Шуннан соң да билгеләп үтәргә кирәк, аңа гомуми куркыныч сул белән кылынган үтерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Ночью 1 ноября в городе Казани в республиканской клинической больнице скончался 70-летний житель города Набережные Челны, в отношении которого следственными органами Следственного комитета Российской Федерации при Республике Татарстан было возбуждено уголовное дело по статье «Убийство, совершенное общеопасным способом». Расследование уголовного дела продолжается. Следователям предстоит установить все обстоятельства произошедшего и на основании полученных данных и результатов экспертиз вынести процессуальное решение. Тагын 2 зыян күрүче тернәкләнеп килә. 10 яшьлек Артемны берничә көн элек хастаханәдән чыгардылар. Абыйсы Казан хастаханәсендә кала. Республика сәламәтлек саклау министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, 17 яшьлек яшүсмерне реанимациядән балалар республика клиник хастаханәсенә травматология бүлегенә күчергәннәр инде. Малай фаҗигадан соң беренче тапкыр әти-әнисе белән күреште. Яшүсмернең хәле тотрыклы. Хастаханәдән чыгарылганчы әнисе аның янәшәсендә булачак. Чаллыда прививка ясау кампаниясы дәвам итә. COVID-19-га каршы вакцинациядән тыш шәһәр халкы гриппка каршы да прививка ясата ала. Аны шифаханәләрдә генә түгел, вакцинацияләү мобиль пунктларында да ясатырга мөмкин.
Грипп бик куркыныч авыру ди табиблар. Югары температура, мускуллар һәм буыннарда авырту, бурын тыгылу бу симптомнарны мөмкин кадәр тизрәк дәваларга кирәк. Югыйсә грипп хәтта үлемгә дә китергә мөмкин. Быел гриппның бер юлы берничә яңа штаммы теркәлгән дип белгиләп үтә табиблар. Шуңа күрә бу чирдән прививка ясау бик мөһим. В этом году у нас вакцина Ultrix Quadri, она 4-валентная. Она защищает как раз-таки от 4 штаммов вируса гриппа. И один раз в год сделают, и на 12 месяцев сохраняется стойкий иммунитет. Проверяли и на беременность, 2-3 триместр беременности, и в период грудного вскармливания такого плохого влияния на течение беременности и на плод никаких абсолютно не было, то есть можно. Гриппка COVID-9 белән бергә хәтта бер үк вакытта йоктырырга да була дип билгеләп үтә белгечләр. Шуңа күрә бер юлы 2 инфекциядан да прививка ясатырга кирәк. Иммунитет слабый булганда саклый булып все-таки нине? Здоровье кешенең здоровьесын. Иммунитет булган ниткәндә. Сез үзегез грипптан каршы вакцина ясатачасызмы? Ясатабыз инде. Мен һәр ел сайын ясыйм грипптан. Мен килешәм миңа үземә. Белмим, башка кешегә ничектер. Ширләгәнем юк. Хәзерге вакытта шәһәрнең барлык шифаханәләрендә, шулай ук Толпар сәүдә үзәгендә һәм Мегастрой төзелеш гипермаркетында урнашкан мобиль пунктларда COVID-19 һәм грипптан прививка ясатырга мөмкин. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк, мобиль пунктларда алдан язылу кирәкми. Әмма поликлиникаларда бу хакта алдан кайгыртырга кирәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 189 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның тагын 28 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 1 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 30960 очрагы билгеле. Аларның 25344 терелгән, 39 узган тәүлектә. Ял көннәре башлану нәтиҗәсендә пенсия бирү графигы үзгәрә. Шәһәрдәшләргә пенсия 4 һәм 6 ноябрьдә түгел, алдан 2 һәм 3 ноябрьләрдә биреләчәк. Башка көннәрдә гадәттәгечә почта бүлекчәкләреннән эш графикы буенча тапшырылачак. Кредит оешмалары аша да пенсия һәм социаль түләүләр график буенча башкарылачак. Несмотря на объявленные нерабочие дни, клиентские службы Пенсионного фонда республики продолжают работать и вести прием граждан по предварительной записи 1, 2 и 3 ноября. Напоминаем, что почти все услуги Пенсионного фонда реализованы в электронном виде, то есть можно их подать, не выходя из дома. Если все-таки потребуется личный прием, то можно записаться на прием по предварительной записи по телефону 30 42 42. Шолда халык санын исәпкә алу дәвам итә. Телне, милләтне саклау күзлегеннән караганда җан исәп безнең ни дәрәҗәдә татар булуыбызның иң ачык күрсәткече. Исегезгә төшерәбез, халык санын исәпкә алучылары көн сайын фатирлар буенча йөри. Алар сораштыру үткәрә, шулай ук җан исәп анкетасын халык санын исәпкә алу пунктларына килеп, яисә үзеңә дәүләт хезмәтләре порталында үтәргә мөмкин. Бирдә катнашу ирекле гамәл. Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та исәптә катнашкан һәм хәзер ул татарстанлыларны да бирдә катнашырга чакыра. Әти-әниләребезне ярату, ата-бабаларыбызны ихтирам итү билгесе ул. Моны халык исәбендә катнашып, турыдан-туры белдерү иң үтемле, иң нәтиҗәле чара. Без бу хукуклардан әти-әни, әби-бабайларыбыз теләгәнчә горурланып, тулысынча файдаланырга тиешбез. Акыл белән эш итик. Бердәм булыйк. Бердәм булсак, без һич шиксез булдырабыз. Без сезнең исегезгә төшерәбез, вакцина авыру юктырудан яки авыруның катлаулы төреннән качуның бердән-бер ышанычлы сулым. Прививка ясатырга ашыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Чай Гульнара 100% натуральный, из сырья Индии, Шри-Ланки и Кении. Гульнара, приходи, я заварил чай Гульнара. Эх, Гульнара, шундый, тәмле чай.